Сәлам, дуслар! Без сезнең белән кышкы рәсемнәргә күчәбез. Бүген бәсләнгән ак ботакларга кунган кызыл түшне ясарбыз. Әйдәгез, сез дә безгә кушылыгыз. Бу рәсемне ясар өчен безгә гуаш буяулар, стакан белән су, төрле зурлыктагы помалалар һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек рәсемнең фонын ясыйбыз. Куе зәңгәр төсне алабыз. Аңа кара төсне кушып җибәрәбез. Һәм тагын зәңгәр төсне кушабыз. Дуслар, буяуларны бер-берсенә катнаштырабыз, курыкмыйбыз. Һәм тагын зәңгәр төсне алып дәвам итәбез. Иң мөһиме, сулдан уңга һәм уңнан сулга хәрәкәтләнәбез. Куе зәңгәр төскә гади зәңгәр төсне кушабыз. Безнең караңгыдан яктыга таба градиент килеп чыгачак. Һәм зәңгәр су төстә безгә бу эштә ярдәм итә. Фонның аскы өлешен ясау өчен безгә ак төс кирәк булачак. Дуслар, безнең фоныбыз әзер. Ул кипкән арада әйдәгез әле кышның беренче бизәге аппак кар бөртеге турында видео карап китик. Кар ява. Дустым, кар әле. Аппак кар ява. Ул ничек явасың? Җәйге көннәрдә елга күлләрдәге су парга үрелә һәм күккә күтәрелә. Көннәр бераз суынгач, ул пар су тамчылары булып җиргә төшә. Бу вакытта без яңгыр яуганын күрәбез. Ә инде кышкы бик салкын көннәрдә бу пар бик кечкенә боз кисәкләренә әверелә. Нәни боз кисәкләре бер-берсенә ябыша да җиргә төшә. Кар бөртекләре әнә шулай ясала. Без карны ак итеп күрәбез. Ә чынлыкта кар бөртекләре ак түгел, алар үтә күренмәле. Кар бөртекләре җиргә тигез булып ятса, кар да үтә күренмәле булыр иде. Ләкин кар бөртекләре җиргә теләсә нинди тәртиптә төшә. Алар арасына һава кирип кала. Кар кояш нурларын кире кайтара яки чагылдыра. Әлеге нурлар ак төстә булганга, кар да безгә ак булып күренә. Кояш нурлары яшел яисә зәңгәр булса, кар да шул төскә керер иде. Мәсәлән, кояш батканда аның нурлары кызгылт төскә керә. Шуңа күрә бу вакытта кар да кызгылт булып күренә. Галимнәр фикеренчә, дөньяда ике бер төрле кар бөртеге юк. Алар бер-берсеннән зурлыгы, формасы һәм төзелеше белән аерылып торалар. Чәчәк, йолдыз, багана, энә формасындагы кар бөртекләре бар. Дуслар, видео сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз, ә без дәвам итәбез. Кара гуаш буяуны алып, агач ясауга керешәбез. Агачның кәүсәсен ясыйбыз. Һәм ботакларын да ясап куябыз. Безнең үзәктәге уртадагы ботагыбыз озын булсын, дуслар, чөнки без анда кызыл түшне утыртып куячакбыз. Иң элек без кышыбызның матур кызыл түшен ясыйбыз. Иң элек без кышыбызның матур кызыл түшен ясыйбыз. Монда безгә кызгылт, сары һәм кызыл төсләр ярдәм итәчәк. Кышның түше овал формасында. Дуслар, безнең кызгылт, сары һәм кызыл төсләребез рәсем фонын тиешле дәрәҗәдә капламаса, бер дә борчылмагыз. Шул төсләрне бераз гына киптереп алып, икенче тапкыр өстеннән йөртеп чыгыгыз. Без дә шулай эшләдек.
Кара төсне алып, кошның башын, гәүдәсен һәм койрыгын ясыйбыз. Канатларын да ясарга онытмыйбыз. Рәсемебезне кар бөртекләре белән бизибез. Кар матур, юрган булып, безнең агач ботакларын каплаган. Без коры зур помала алабыз һәм ак буяу ярдәмендә менә шундый эзләр калдырабыз. Нечкә ак помала белән кошның күзләрен ясыйбыз. Һәм күктән җиргә яуган ап-ак кар бөртекләрен ясап куябыз. Кызыл төшне матур кызыл тымшыгын да ясап куябыз. Кызыл төшебез тагын да матуррак, күләмлерәк булсын өчен, без ак төс ярдәмендә аңа менә шундый эзләр кертәбез. Канатларының фактурасына, канатларына һәм койрыгына фактура ясыйбыз. Дуслар, безнең рәсемебез әзер. Кызыл түшле матур кош безгә кышның күңелле һәм ап-ак карлы булачагы турында хәбәр итә сыман.